Kızlar, yıldızlar, hayırlı kişiler. Bugün sizge özümün zor zakazımını ko'rsatasım kele. Mene üstüllerini jeyip koydum, o'rnaштырдым. 8-mart jete başlagaч бар кишиге de бүләкләр керек булды. Менә бу юлы инде махсус клиентлар өчен, үзем өчен дә бераз менә шундый бүләкләр алдым әле. Менә шундый пакетиклар бик матур. Шуны менә тыгып карадым әле монда пакетикка. Менә шундый крем сыя икән монда дип. Бик матур. Менә берәр гель для душа мисалы өчен. Шундый матур. 8-март җитә бит кызлар. Менә бүләкләр өчен менә шундый подарочный наборлар ясарга була. Төрле пакетиклар, мәсәлән, шундый зур пакетикка да салсагыз була. Монысы инде махсус минем эштә коллегалар, хезмәттәшләр заказ бирде. Шулай ук дусларым дигәндәй, танышларым, күршеләрем дигәндәй заказлар инде монда күбрәк бүләк өчен. Хәзер мин сезгә тиз генә күрсәтеп китәм, нәрсәләр бар икән минем монда. Башлыйк әле менә шундый кичкенәдән, кичкенә заказдан дип әйтикме инде. Менә бу теш пастасы с угольным напылением дигән. Бик әйбәт бу. Менә үземә дә һәм иремә дә һәрчак шуны гына алабыз. Безгә бик ошады бу. Менә моны клиент заказ бирде инде. Һәм менә шушындый прихваткалар заказ ясадым. Шундый тоза, нык прихваткалар бар. Узган елны башка төслесе килгән иде. Менә быел шундый матур яшелләр чыкты. Узган елны шундый көрәнрәк төстә иде. Миңа ошады. Шундый тоза, әйбәт, чыдамлы булдылар алар. Менә бу юлы да алдым әле 8-мартка. Бүләккә дә әйбәт икән дип, менә үземә дә кулланырга бик әйбәт бу. Шундый тоза прихваткалар. Һәм кабат менә шушындый пычакларны коеп торган әйбер заказ ясадым әле. Шулай ук бүләккә. Эштә инде минем яраталар, шундый кешеләр бар, приправалар яраталар. Дөрес туклану белән, менә дөрес тукланучылар бар бит инде кызлар. Менә һәр вакыт, һәр даим менә шушындый приправа алып торалар. Минем менә бер хезмәттәшем бар, шундый малае да үзе дә бик ярата. Бу инде для свежих овощей. Бу инде менә шундый салатлар ясаганда салатка саласыз, тәмләп, бик тәмле. Менә кыяр, помидор салатына салсагыз да, менә бу дөрес, кем дөрес туклана инде, дөрес тукланучылар өчен дип әйтәсем килә. Монда беренди консерватлар да юк, монда шикәр дә салынмаган, гомумән әйткәндә, бик шундый дөрес приправа, дөрес тәмләткеч. Һәм менә шушындый майонез алды, ул һәр вакыт ала инде. Майонез инде классический, гади майонез. Безнең яңа чыккан новинкалар арасында менә шушындый зубный паста чыкты. Әле үземнең дә алганым юк, нинди икәнен белмим. Менә минем хезмәттәшем инде миннән дә өлгеррәк булып чыкты. Манго тәме килә, исе килә дип, шушы зубной пастаны заказ бирде. Теш пастасын кулланып карар әле. Менә аннан соң ул әйтер миңа ошады микән, юк микән дип. Теш пастасы турында сөйли башлагач, икенчесендә күрсәтеп үтим. Монысы турында инде күп сөйләгәнем бар, азак сөйләп тормыйм. Бу инде тешләрне агарда торган бик ошый бу безгә зубной паста, шулай ук теш пастасы гел алам. Шулай ук хезмәттәшләр арасында заказлар бирүчеләр күп булды. Менә шулар арасыннан тагын үтәсем килә, менә шушындый акваспрей, освежитель воздуха. Бу инде безнең ананас исләре чыгара торган бик шундый затлы исле освежитель. Шулай ук менә салатлар юырга, бу безнең кура җиләге, шундый ошый. Бик экономичный, экологичный дип әйтим инде. Монда инде су кушып та салатларны юырга була, бик ошый. Шулай ук менә шушындый универсальный чистящий крем заказать иттеләр. Бу инде менә кухняларны юганда, менә кухнядагы шкафларны юганда һәр вакыт кирәк. Әле мин моның белән Менә шундый тәрәз төпләрен дә авылда сөртергә яратам, чөнки менә гөлләрдән соң шундый
топлар кола. Менә аларны да бетерәм, менә алар 2 дәнә монда, 2 штук. Һәм менә тагын шундый сауытлар юа торган. Бу безнең лимон. Лимон и мята дигәндә. Так, алга таба сезнең белән дәвам итәбез, кызлар. Монда инде бүләккә күбрәк алдылар. 8 мартка бүләк бирәсебез килә. Гель для душа белән крем для рук. Заказ ясале диләр. Кул кремнары диләр инде. Менә шундый берничә төрле гель для душа алдык. Исләре, кызлар, исләре. Әле минем үземнең дә алганым юк, буларның менә 3, 4, тагын берсе булырга тиеш кайдадыр. Әмдә салып куйдым ахырсын белән. Сезгә күрсәткәндә менә 5 алар. Менә шундый 5 гель для душа. Бу инде бүләккә бик әйбәт, кызлар. Һәм менә шулар белән инде кул кремнары заказ ясадылар. Кул кремнары төрле монда. Хәзер мин сезгә аларны күрсәтеп чыгам. Менә шушындый кул кремы бар безнең. Менә бу безнең новинка. Моны инде мисал өчен үзеңне дә бирергә була. Шул гель для душлар белән дә бирергә була. Һәм шулай комплектта ясарга була, кызлар. Менә карагыз, шундый әйбәт комплект чыга монда. Бу безнең яңа чыккан шампунь 2 в 1. Монда инде бу чәчләрне дә бик йомшарта торган шампунь 2 в 1 булгач инде тарый да аласыз. Менә шундый матур бүләк ясап бирергә була крем. Аны инде шулай пакетикларга салырга була. Төрле пакетикларга 8 мартка менә дигән идея бу, кызлар. Кул кремнарына сөйли башлагач, кул кремнарын әйтеп бетерим. Менә тагын бер кул крема. Без инде безнең ланолин белән, бик натуральный бу. Шулай ук менә корбыз тәмнәре, кавын тәмнәре килә торган бик тәмле крем бу, кызлар. Шулай ук яңа чыккан кремнарыбыз, безнең яз өчен махсус чыккан кремнарыбыз да бар. Менә шушындый. Алар инде барсында менә шундый гель для душлар белән бирергә булаларына. Ой, гель для душа димен, ялгыш әйтәм, гафу итәрсез. Бу безнең шампунь белән, шампунь бальзам белән, һәм менә шундый сары төслесе дә бар. Кремнарың да шундый ук, менә шундый сары чәчәклесе бар инде. Шулай ук бирергә була шундый набор ясап, әйме? Шундый бик матур бу, кызлар. Новинкалар арасыннан менә шундый шәп новинкалар. Шулай ук менә безнең новинка дигәч инде тагын дәвам итеп китәм. Менә бу аякка ябыштыра торган әйбер турында махсус сөйлисем килә, кызлар. Башка айларда, каталогларда ул аның инде әз генә дизайны башка төрлерәк иде. Хәзер менә үзгәрттеләр, упаковкасы башка төрле. Әзрәк. Бу шундый шәп әйбер, кызлар. Менә моны аякка ябыштырсагыз, менә кайсы җирегез авырта, мәсәлән, кишечник белән сезнең проблемаларыгыз бар икән, менә шу аякның шул җиренә ябыштырырга кирәк, кызлар. Җилкә белән, гәүдә төзелешеннән да печень дигән инде, менә ашказаныгыз авырса, башыгыз авырса да менә шундый каралтып битерә бу. Менә моны әйтәсем килә, берничә курс ясарга кирәк. 1-3 курстан соң бик шәп инде бу. Менә беренчесен куеп карасагыз, кап-карала тозлар чыга аяктан. Ой, шундый шәп әйбер бу. Чөнки үземнең алып караганым бар, хәтта минем аяктагы шишемне бетерде бу. Шундый шәп бу. Һәм шулай ук дәвам итәсе килә. Монда безнең менә шундый шәп кенә шампунь бар. Бу 4 язмалы. Минем иң яраткан шампуньларымның берсе. 100 тапкыр әйткәнем бардыр инде сезгә. Видеоларымны карап барган булсагыз минем каналда. Гель для душа менә бусын сеңлем заказ бирде. Бик ошый. Һәрвакыт ала инде ул миннән. Шулай ук менә шундый туалет юарга инде. Очищающий бик әйбәт менә бу. Тагын нәрсә әйтәсем килә, менә бу шкафларны, микроволновкаларны сүртергә кирәк булса, менә шундый спрей ярдәмгә килә, кызлар, бик әйбәт спрей. Крем дигәннән, крем дип сөйләштек тә, мин сезгә үзенчәлекле бер супер-пупер кремнар турында сөйлисем килә бит әле, кызлар. Бик көчле минем кулларым кибә. Монда күренә микән? Монда бик күренмидер инде, крем дә сөрттем. Бик нык кытыршылдап, менә ничек әллә сүзләр итеп башланым инде. Кытырдап менә бик ямьсез хәлгә килә минем кулларым. Менә мин үземә менә 50 ничәне заказ ясадым, кызлар, пантенол белән бу, беләсезме?
Мының составы кызлар шундый әйбәт менә мының составы. Бу гади крем түгел, сезгә әйтеп куям. Алсагыз кремнарны, менә бу кремнар да әйбәт әйме, но бу кремнар инде гади кеше өчен, дип әйтим. Ә менә минем проблемный кожа булгач, минем гел киптирә торган кожа минем, беләсезме, миңа туңарга да ярамый, минем теге үзем мин дерматит минем битемдә дә әйме. Шундый интегә мин кызлар, менә шу яктан менә миңа менә шушы пантенол крем ярдәмгә килә инде. Менә бу пантенолны алыгыз әле, повреждениялар менә от сухости, беләсезме кызлар, бик әйбәт бу. Шуңа күрә менә 100 тапкыр әйтәм сезгә моны. Менә шу алсагыз крем үзегез өчен менә шундый алыгыз. Булар да әйбәт, начар димим мин, ләкин менә минем шикелле бар икән кешеләр, интегүчләр әйме, менә сезгә шушы ярдәмгә киләчәк. Пантенол чиста составын да язып җибәрәм, кемгә кирәк. Языгыз номерларыбызны калдырам мин кызлар, ссылкамны калдырам, кемгә скидкалар кирәк 20%. Һәр вакыт мин сезгә ярдәмгә әзер, мин сезгә булышам барысына да 20% алырга да, гомумән алганда арзанга гына бүләкләр җыярга да булышам. Языгыз, яме? Алга таба киттек, нәрсәләр калды онытылып дисәм, монда әле мужской шундый ароматта бар икән, парфюм бар икән инде без бүләккә. Шулай ук дезодорант. Ирзатларыбыз өчен инде менә үземә яңа төрле туш алдым. Әле ачып та карамаган. Бик яхшы гына туш дип мактадылар. Яңа чыккан бу. Алып карыйсы, буяп карыйсы булыр. Шундый духи алдым бит әле кызлар үземә. Бик яратам. Менә шу духины. Фаберликка беренче язылгач шушыны алган идем, һаман шуны алам. Монда шампунь турында күрсәттек, монда 2 икән булар. Тагын шулай ук менә савытлар юа торган инде безнең. Менә бу иң шундый шәбе дип әйтәсе килә минем. Исе кызлар, шәп. Һәм кызлар, соңгы нәрсә әйтми калынган кызлар балалар өчен махсус серия чыкты бит әле Фаберликтә. Менә карагыз әле. Шундый шәп серия бу кызлар, сез исен күрсәгез. Мин моны җәеп салдым да инде, заказларны ачкач, ирем жүгереп килеп җитте дә инде шуларны исни башлады. Иң беренче шитеп шуны исни башлады. Сез аның исен иснәп карасагыз кызлар, шуны гына иснәп утырасы килә. Шул кадәрле шәп инде менә. Банан исләре килә. Монда инде җиләк исләре килә. Балалар өчен шәп булган бу менә бүләккә дә алыгыз сез моны. Бик кыйммәт түгел алар. Кем кызыксына бәяләре белән языгыз. Номерларымны калдырам. Шулай ук ссылкамны. Хәзер нәрсәләр минем онытылып калган сезгә әйтмичә, менә шушындый топлар бетерә торган салфеткаларны әйтергән калмын икән әле. Менә моны инде минем сеңлем һәрвакыт ала, менә тагын заказ бирде, ул аны бик күп итеп ала. Бу юлы берне генә биргән әле. Запаслары бетмәгән ахырсы. Менә бу миңа да бик ошый, бу кофе түгелгән берсендә. Минем кофтага инде эштә бик тиз генә бетереп алдым мин. Минем ирем бик ярата бу салфеткаларны, ул кроссовка, аппак кроссовкалар киргә ярата минем, ак аяк киемнәр. Шуның белән аны чистартып йөри. Шулай ук монда безнең витамин калган икән әле, омега турында ишеткәнегез бар, хәләл сертификаты бар инде, менә аның значогы да тора. Менә шундый шәп кенә заказ булды бу кызлар. Тиз генә сөйләрмен дигән идем, дә бик узакка китте ахырсы, әйме? Шулай инде күп булгач. Менә шулай кызлар. Язылыгыз, минем каналда калыгыз. Мин һәр вакыт яңа чыккан продукция белән сезне таныштырып барырмын. Номерларымны калдырам, кемнең языласы килә, әйме? Язып куям, скидкалар 20%. Һәр вакыт өйгә бит һәр вакыт нәрсәдә булса кирәк. Без савытлары юабыз, өйдә җыштырабыз, туалетларга йөрибез. Туалетларга димне бедревкә йөрибез, освежителләр кирәк. Унитазны юырга кирәк, шулай бит. Шуңа күрә кызлар, һәр вакыт кирәк әйберләр кибеттән дә арзанрак. Шуңа күрә языгыз. Пока-пока, минем каналда калыгыз. Барыгызга да хәерле көннәр һәм дә хәерле кичләр.